Nur bik әйбәт кеше иде. Без аны белән таныштык 66 елда Себердә. Алар Мөхәммәд Мәгдиев белән җегетләр, кызлар җыелып икенче курста укый идем икән белмим. Мин инде бетергән идем, медицинский училищены бетереп кайткан идем. Иртә белән торып, теге җыртык халатлар киеп, өй алдына әни кишер утырткан иде. Утыртып куйган булган. Әни ник кишер утырттым, өй алдына чәчкәләр утыртырга кирәк. Үзем бит укыдым, вакыт булмады. Дип утап ятыйдым, шуннан килеп туктадылар. Нур не минут 3 көн шул не встречаться итеп йөрдек инде. Йөрдек дигән сүз инде танцевать иттек, теге урам буенча. Безнең йөрү шулай булды. Күл янына суга төшеп, барысы белән бергә. Шуннан Мөхәммәд абый әйтте, Нурның башына кишер җитте диде. Шуннан 5 ел буена 70 елда ул гел хат язып торды. Мин инде ышанмый теге җегетләргә ышанмыйм. Җегетләр белән 1-2-3 көн генә йөри идем мин. Дөресен әйткәндә. Бер дә сер бирми идем, берсе дә ышанмый. Шуннан соң кыш көне Уфага медицинскийга яңадан кирдем мин Уфага. Юк. 70 елны кирдем мин. Шуннан әйтте, менә сиңа зур фото. Әниләргә алып кайтып күрсәт. Җәй көне өйләнешәбез. Шуннан соң җәй көне өйләнештек. Безне шул бөтен бик мөлаем, бик характер әйбәт. Мине характер кебек арасында, bütün dünya halkı arasında ул татарча шигырь укый. Менә бу татар жанлы, шундый милли безнең хәзинәбезне менә шушы татар телебездә яңгыраткан бердән-бер язучы дип әйтер идем. Андый мөмкинлек бөтен кешеләргә дә булса да, анда барыбер башка телдә сөйләгәннәрдер. Нур абый татар телендә шигырь укып кайткан. Менә шунысы тәннәремне шымырдап китте. Бүгенге көндә татар теле һәм халыклар дуслыгы елында менә Нур абыйны югалттык без. Әмма безнең һәрбер чыгышларыбызда, очрашуларыбызда Нур абыйның исеме кабатланмый тормый, чөнки ул безнең оешмабызның җитәкчесе булып эшләде. Мин ул җитәкче вакытта Әлмәт язучылар бүлегенә килдем. Нур абыйны якыннан беләбез без, бик хөрмәт итәбез. Аның соңгы вакытларда йөрәге белән янып, яңадан яши башлавына шундый сөенә идек. Ул йөгереп килә иде Муса Җәлил һәйкәле янына, Габдулла Тукай һәйкәле янына. Ул бик игелекле кеше иде. Бу турыда газетта укасыздыр, мин җиде көннәрендә яздым. Мин хайран каладым, каян әйтәм бу Нурда шул хәтле сүз байлыгы, шул хәтле әһәм, шул хәтле инде кешелеклелек. Безнең әти бик сүзгә ни кеше, күп сөйләшми торган кеше, менә безгә үрнәк итеп куя Нур абыйны. Менә ди Нур Әхмәдиев ди көмеш медаль белән бетергән, беренче мәктәптә көмеш медаль белән бетергән ди. Ул вакытта инде укытучылар бик соран, анда билгеле медаль алучы юк. Ул вакытта инде хәзер минем өчен ике шундый кеше, берсе аның Ленин бабай алтын медальгә бетергән, берсе Нур абый менә көмеш медальгә бетергән. Бу сүзләр ихластан, чынлап та инде безнең өчен горурлык, безнең авыл өчен, Әсия авылы өчен. Менә аның китапларны укыдык инде, балалар өчен язылган шигырьләре бик күп. Һәм инде бөтен татар дөньясына танылган җырлары безнең. Ул барыбыз өчен дә зур югалту булды. Чөнки инде безнең Нур абыйның ни дәрәҗәдә улуг язучы, олпак язучы икәнен без барыбыз да беләбез.
Һәм инде бүген менә шушында инде кичкенә генә өстәл артында шушылай җыелышып безнең сөйләшеп утыруыбыз Нур абыйга дуга булып барып ирешсен иде, Нур абыйның рухына. Без китапханәләр яшәгәндә Нур абыйның гомумән язучыларыбызның исеме беркайчан да онытылмаячак.